Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Хөрмәтле милләттәшләребез, газиз мусульман кардәшләребез, менә бүген без сезнең белән инде алдан бераз сөйләшә башлаган идек. Ишан Зәйнулла хәзрәт Расулев исемендәге мәдрәсә бинасында әле без беренче тапкыр шулай бүген чәй эчеп һәм олы кунагыбызны каршылап, ул Татарстан Республикасының премьер-министрының урынбасары һәм шул ук вакытта Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура җитәкчесе Васил Гаязович Шәйхразиев. Менә бүген аның эшлекле сәфәре монда Мәскәүгә килгән иде. Монарга кадәр әле аларның менә сәфәрләре Ульян өлкәсендә күргән идем, Башкортстанда иде сәфәрләре. Һәм без 12-сендә гыйнварның Казанда бик зур бер чарада катнаштык барыбыз да. Татарстан Республикасының җитәкчелеге белән бергәләшеп, Россиядә 1100 ел Идел Болгарстанында ислам динен кабул кылуга багышланган оештыру комитетларының утырышы булды һәм анда күп кенә мәсьәләләрне бергә киңәшеп сөйләшү булды. Россия мусульманнары дини җыены федераль оргкомитетка да без кердек беренче көннән башлап һәм безнең Россиянең күп кенә төбәкләрендә планлаштырылган олы зур чараларыбыз бар. Без аларны инде менә әле бүген сөйләшү вакытында Васил Гаевич белән тагын әле аңлашырбыз, сөйләшербез. Ә бүген менә Васил Гаевич безнең монда килгән менә абыйларыбыз, апаларыбыз безнең мәхәлләбездә, гомумән Мәскәү шәһәрендә бик актив үзләрен күрсәткән милләттәшләребез, татарлар һәм Мәскәү өлкәсеннән дә берничә мусульман мәхәлләләреннән дә Мәскәүдә безнең берничә молельный дом дип мәхәллә оештырган мәхәлләләрнең дә имамнары да монда, абыстайларыбыз да менә монда бар төрле мәхәлләләрдән. Алар да сезне күрергә теләгәннәр иде, менә теге Татарстаннан олы кунак килә икән дип, без шулай җомгада әйткәч, менә бүген чәйләр эчеп, әле сезне монда рәхәтләнеп пловлар ашап көтеп утырабыз. Сезгә хуш килдегез дибез тагын бер тапкыр һәм менә сездән берничә сүз сорар идек инде, менә бу бәйрәм турында да. Без Татарстан Республикасының татар тормышына бу кадәр зур игътибар белән карап, ярдәм итүенә бик сокланып торабыз һәм рәхмәтләребезне җиткерәбез. Менә әле дә бабайларыбыз да, апаларыбыз да әйтә, хәтта диләр, башкаларына игътибар итмичә, ТНВга гына күз салсак та диләр, менә ТНВ планета, ТНВ каналының татар дөньясына, татар тормышын күрсәтеп, бер-беребез белән таныштырып торуына гына да бәһасез эш дип менә әле теге сөйләшеп утырдык әле. Менә рәхмәт Василий менә сезгә сүз биреп. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле җәмәгать, менә инде мөфти хәзрәт белән берничә тапкыр без Чуваш Республикасында соңгы елларда очрашу булды. Әле һәр вакытта да Мәскәүгә дә килгәчтен очрашу турында хыялланып йөри идек. Аллаһ насыйп булгачтан, менә бүгенге көндә андый мөмкинлек туды. Беренчедән, бик зур рәхмәт менә шулай җыелып, сөйләшеп, әңгәмә корган өчен. Икенчедән инде миңа сезнең каршыда чыгыш ясарга мөмкинлек биргән өчен. Хактан да менә инде Рәсәй дигәндә, үзебезнең бөек Рәсәй дип әйткән 190 халык дуслыкта, берлектә яши. Татар халкы ул тарихи яктан да төп халык буларак Рәсәй күләмендә күпме меңнәр еллык яши әйме. Шул вакытта инде үзебезнең ислам динебезгә менә субханалла быел инде 1100 ел була. Һәм инде безнең өчен, татарлар өчен иң зур горурлык ул бүгенге Татарстан дип әйтәбез, элекке Болгар җирендә рәсми рәвештә Рәсәйдә кабул ителгән һәм аны дөнья күләмендә бергәләп үткәрү турында иң беренче булып безнең Рәсәйнең президентыбыз Владимир Владимирович әйтте, оештыру комитеты ясалды, аның нигезендә без инде күптәннән эшлибез. Шул ук вакытта менә татар, татар халкы дигәндә безнең өчен ул зур горурлык, без бердәм, без эшчән, без бәхетле халык, ләкин шушы халкыбыз белән эшләр өчен үз вакытларында Рәсәйдә дибезме, Советлар Союзында дибезме, безнең оешмалар барлыкка килә. Оешма һәрбер Мәскәү өлкәсендәме, Сахалин, Калининград, Үзбәкстан, Америкамы, Турциямы, менә татар халкы мәхәллә янында булгандамы, яки үз активлары, лидерлары янында җыелышып, милләтне, телебезне, динебезне саклап калыр өчен, милли киемнәребезне, ризыкларыбызны саклап калыр өчен, иң мөһиме, буыннан буынга үзебезнең телебезне балаларга, оныкларга белемебезне бирер өчен, менә шулай бердәм яшәп, эшне алып бара башлаганнар. Һәм инде менә быел, 22 елда безнең Бөтендөнья татар конгрессының оешуына 30 ел була. Менә 30 ел Бөтендөнья татар конгрессы 45 илдән 460 оешманы берләштереп, дөнья күләмендә сибелеп яшәгән 8 миллион халыкны берләштереп, милләтне сакларга хезмәт кыла. Шул ук вакытта әйтәбез инде, менә татар халкы дигәндә, ислам дине дигәндә, бөек шәхесебез Шиһабетдин Мәрҗани үз вакытында әйткән бит инде, теге телне саклап калыр өчен, халкыбызны саклап калыр өчен, тел дә кирәк, милли кием дә кирәк, шундый эшләрдә булырга тиеш дип, шуңа күрә без һәр вакытта да татар халкын һәм ислам динен бергә йөрттек. Советлар Союзы вакытында исламга нык теге ныклап атака дип әйтәбезме инде, кысу булган вакытта безнең әби-бабалар базларга төшеп дога кылганнар, үзебезгә татар халкы белән милләтне тәрбия биргән, ә бүген инде иркенләп мәчетләребездә җыелып дога кыла алабыз. Безнең муллалар, хәзрәтләр, мөфтиләр татар телендә вәгазь укыйлар. Шулай итеп үзебезнең булган мәхәббәтне, үзебезнең теленне мәчет аша үзебезнең бөтен килгән халыкка да җиткерә. Шул ук вакытта әйтәбез инде, уку нигезендә мәдрәсәдән башлана. Мәдрәсә, көллият, институт, академия, дин әһелләре форумында да аның турында нык сөйләшәбез. Ләкин безнең өчен иң мөһиме, һәрбер өлкәдә андый мөмкинлек бар. Һәм инде менә без әле 12 январда Татарстанда үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич кул астында оештыру комитеты үткәргән вакытта Альбер хәзрәт белән сөйләшкән идек. Мин әйтәм, Бөтендөнья татар конгрессы эше нигезендә без январның урталарыннан Россия буенча оештырулар башлыйбыз. Һәм инде ул безнең 7 федераль округ нигезендә булачак. Менә беренчесе Уфага барып кайттык, икенчесе монда Мәскәүгә килдек. Һәм иртәгә инде Мәскәү өлкәсе Орехово-Зуевода безнең үзәк федераль округ җитәкчеләре һәм активлары белән очрашу була. Аннан китәбез Мурманскига, Новосибирскида булабыз, Саратовта булабыз, Комсомольск-на-Амуреда булабыз, Симферопольдә булабыз. Шулай итеп, менә март башына хәтле бөтен Рәсәй өлкәләре җитәкчеләре, активлары белән очрашып, 2021 елда үткән безнең тормышның планнары буенча отчет булачак. Һәм инде менә 22 елда ничек итеп без бергә эшлибез һәм шушы планнар турында диалог була һәм эшләү турында инде тәҗрибә белән аралашу да була. Шуңа күрә без инде һәр вакытта әйтәбез, ханымнарыбыз бар, ирләребез бар дип, менә бөтен яктан да эшлибез, балаларыбыз бар, шуңа күрә безнең бер вакытта да бүленгән юк, бергә утырабыз, шуңа күрә менә монда да субханалла барыбыз да бер залда бер сөйләшү алып барабыз, чөнки татар дигәндә без һәр вакытта да ир-атлар, малаймы, яшь егетме, ир-атмы, без һәр вакытта да үзебезнең хатын-кызларга зур ихтирам белән карамабыз. Безне әбиләр, әниләр тәрбия биргәннәр, чөнки әти, бабай һәр вакытта да дөнья куган, гаиләне алып барган, шуңа күрә без һәр вакытта да әни белән әби тәрбиясендә үстек. Шуңа күрә без һәр вакытта да әйтәбез инде, динебез нигезендә дә, үзебезнең нигездә дә оҗмах әниләрнең аяк астында дип. Шуңа күрә зурлыйбыз, рәхмәт әйтәбез. Һәм менә бүгенге көндә дә тәрбия нигезләрендә алып барганда үзебезнең балаларга, оныкларга милли телне, татар телен күбесенчә алар бирә алалар. Шуңа күрә менә бергә булуыгыз хактан да зур шатлык бирә. Икенче караганда без әйтәбез инде, әниләр исән чагында әле без балалар дип. Шуңа күрә әниләребез исән булсын. Әгәр дә инде мәрхүм булган икән, барыбызның да бакыйлыкка күчкән милләттәшләребезнең урыннары җәннәттә, каберләре нурлы киң булсын иде. Ә исәннәргә хезмәт кылырга. Шул ук вакытта без барыбыз да белеп торабыз. Милләткә хезмәт итү ул бик авыр эш. Аның өчен акча түләмиләр. Күп вакытта үз кесәңнән салып, менә милләткә хезмәт итәбез. Шуңа күрә без чиксән зур рәхмәтле барлык безнең активларга, җитәкчеләргә, килгән кешеләргә. Хактан да шул вакытта гына без үзебезнең мәңгелегебезне, үзебезнең киләчәгебезне дә күрсәтә алабыз. Чаралар шундый күп. Ул кайбер кеше генә әйтә, татарлар алар Сабантуй гына үткәрергә өйрәнеп бетергән дип, ләкин ул аны мәгънәсез кеше генә әйтәләр. Чөнки Сабантуй татар халкы өчен ул бәйрәм генә түгел, ул зур очрашу булган, зур бәхет булган, планнар кору булган. Бөтен-бөтен менә татар халкы 364 көн хезмәт кылган. Менә шу бер көнен генә елына Сабантуйга җыелып, туганнары, тумачалары, сабакташлары бөтенесе килеп, син исән, мин исән, былай иттек, былай иттек, менә спорт аша, шушы мәдәният аша, культура аша күрсәтеп, үзебезнең милли рухларны аша бер-беребезгә кунакларны йөреп, аннары тагын Советлар Союзына сибелеп киткәнбез. Бер тапкыр, без атна саен түгел, һәрбер бәйрәм саен бер калган вакытта без һәр вакытта да көн-төн эшләгәнбез. Шуңа күрә ул безнең өчен зур бәйрәмебез дә, ул безнең зур тарихыбыз да. Милли киемнәрме? Менә аны бит инде кайбер кеше аңлап та бетерми, әйме? Гореф-гадәтләр нык үзгәрә. Әгәр дә инде шәһәрләргә күчкән саен ул фестивальгә дә әйләнә башлый. Мин премьер-министр урынбасары булып эшләгәнче Чаллы шәһәреннән мэр булган мин, шул як егете. Без 2008 елдан башлап Мәскәүгә килә торган идек инде Сабантуй. Быел да Чаллы шәһәре 2 июльдә Сабантуй булачак, Коломен паркында инде. Шуңа күрә менә без Сабантуйның менә хатын-кызлар дигәндә бер генә әйтәсем килә, ул ничек милләтне берләштерә торган һәм зурлый торган. Ул төрле өлкәдә төрлечә, мин Татарстан буенча әйтәм инде. Менә Сабантуйга бер ел эчендә килен булып төшкән кызларны һәр вакытта да Сабантуйда күрсәткәннәр. Күрсәтеп түгел, ә үзенең куллары белән нәрсә эшли. Алар яулыклар чиккәннәр. Булган мөмкинлекләрен күрсәтеп, һәм Сабантуйда менә безгә авылга килен булып төшкән шушындый кыз, шушы гаиләдә менә шундый сөлге чигеп, аны бысына бирәбез, бысын-бысын дип, хактан да бер-беребезгә рәхмәтле булу, рух өстәү һәм кайвакытта бәләкәйне мактап күрсәтү дә булган. Менә ул Сабантуй бәйрәме без татар халкының күпме җыры бар, Сабантуй батыры. Сабантуй батыры булыр өчен һәрбер егет хыялланып йөргән. Әгәр дә син Сабантуй батыры булсаң, көрәшеп, сиңа кызлар инде чиратка почти тезелә башлыйлар, чөнки менә син первый парень деревни. Бөтен нәрсә буенча хактан да зур булган. Ә бүген килдек, көрәштек, берәне алып китте, икенчесенә барабыз, өченчесенә барабыз. Кайвакытта исем фамилияләрен дә бетереп булмый. Ә ул вакытта шундый зур булган. Шуңа күрә без аларны саклап калып, менә күрсәтә торабыз. Шуңа күрә чараларыбыз күп, очрашулар да булачак, ләкин менә без инде быел күп кенә чараларыбыз хактан да ислам динен кабул итү 1100 еллык дибез. Хактан да безнең национальный лидерыбыз Владимир Владимирович бөтен дөнья күләмендә үткәрәбез дип әмер бирде. Россия хөкүмәте ягыннан оештыру комитетының Марат Шакирҗанович премьер-министр урынбасары Россиянең ул җитәкчесе. Без анда 71 пункттан булган планны кабул иттек. Һәм Татарстан нигезләрендә без оештыру комитеты ясап, анда безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич оештыру комитеты җитәкчесе, анда да планнар кордык. Һәм безнең иң зур чаралар булачак 21 майда. Чөнки рәсми рәвештә ул 21 майда булган. Кемнең инде мөмкинлекләре һәм теләкләре була, без инде һәрберебезне 21 майга Изге Болгар җыены җыелабыз. Әгәр дә бүтән елларны анда безнең 50 меңгә халык җыела торган иде, быел инде без уйлыйбыз инде 100 меңнән дә артык булыр дип, чөнки 1100 ел дигәндә бу юбилей датада зур шундый игътибарлык вакытта, әле икенче юбилей кайчан булганын ну белеп торабыз инде, 25 елдан соң дәүләт күләмнәрендә булганда, ләкин моны зурлап дәүләт күләмендә үткәрәбез. Шуңа күрә әгәр дә исән сау булып, Аллаһ насыйп итсә, шунда да очрашып, тарихи җиребездә бер-беребезгә рәхмәтле булып, планнар корып, әле анда да очрашырга насыйп итсен. Ә инде 22 елдагы планнар дибез инде, хактан да менә һәрбер өлкәдә татарлар дигәндә Рәсәй күләмендә 5 миллион да 300 мең татар. Безнең инде Мәскәү мэры Юрий Михайлович булганда ул һәр вакытта да әйтә иде, Мәскәүдә 1 миллион татар яши дип. Ләкин безнең перепись буенча монда 140 мең татар яши. Шуңа күрә Мәскәү өлкәсе бар, шуңа күрә субханалла барбыз, урыннарыбыз бар, шундый мәчетләребез, мәдрәсәләребез, офисларыбыз бар. Менә шулай очрашып, җыелып, бер-беребезгә рәхмәтле булып, карап эшләр өчен дә менә безнең Себер яклары да килеп җитә башлагачтан сезнең шапка да теге сибирский. Безнеке бәләкәйнә скромныйрак, шуңа күрә Таһир хәзрәт тотырыгыз әле. Менә шулай очрашып, инде аңлатып йөрибез. Һәм менә иң бер караганда авыр ул бердәм булып калу, икенче караганда инде менә үзебезнең балаларга, оныкларга татарча белем бирү һәм аңа тел бирү. Шуңа күрә без инде һәр вакытта да әйтәбез, үзең татарча сөйләшүең бик әйбәт, ә синең онык нинди телдә сөйләшә дип. Син үз оныгың белән, менә мин өлкәләрдә очрашкан вакытта, меңәрләп татарлар белән очрашкан вакытта, мин әйтәм, әйтегез әле, кулларыгызны йөрәккә куеп, бер-берегезне алдамыйча әйтик әле. Менә экспресс-опрос кебек килеп чыга инде бу. Менә әйтәм, кем үзегез гаиләдә хәләл җефетләр бер-берегез белән татарча сөйләшәсез дип. Шундый күп куллар күтәрелә. Һәм әйтәм, икенче сорау бирәм. Мен әйтәм, ә кайсыларыгыз үзегезнең балаларыгыз белән татарча сөйләшә? Куллар саны кимия башлый. Әйтәм, өченчесен әйтәм, тагын да авыррак. Менә кайсыларыгызның сезнең балаларыгыз, сезнең оныкларыгыз белән татарча сөйләшә дип. Бу бит кечкенә буын. 25, 25, 25, 75 ел. И менә шундый зур кулдан әкрен, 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 әкрен генә бара. Ә мин хәзер телим, һәрберебезнең оныклар гына түгел, оныкчыкларга да барып җитәргә, оныкның балаларын күрергә. Ә ул вакытта без кул күтәрә алырбыз микән? Оныктан оныкчык белән сөйләшәсеңме дип. Шуңа күрә без аңлыйбыз, авыр, авыр, урыс теленә дә авыр, татар теленә дә авыр, чуваш теленә дә авыр. Чөнки урыс дигәндә дөнья күләмендә 340 миллион гына урысча сөйләшә. 7 миллиардлап халык дигәндә, монда бит ул миллионнар тиз кимегәнен без аңлыйбыз бит инде. Шуңа күрә урыс теле дә кирәк, татар теле дә кирәк, бүтән милләт телләре дә кирәк. Әгәр дә үз милләте, үз теле турында кайгыртмаса, бүтән милләт аның турында кайгыртмый инде. Чөнки аның үз баш баласы бар. Шуңа күрә безгә кирәк төрле чаралар, биргә дә кирәк, җырларга да кирәк, мәчеттә дә сөйләшергә кирәк. Менә шундый очрашулар да булырга тиеш. Иң мөһиме менә шушы аралашу. Татар халкы әйткән бит инде, менә шушы очрашу, бер очрашу үзе бер гомер дип. Ватанда килдек, карадык, рәхмәтле булдык, рухландык та кайтып киттек. Теге Аллаһ барынлык түгел, ә инде ни, үзебезнең дә. Әгәр дә инде бер караганда менә шулай очрашкан вакытта үзбәк халкын без нык яратабыз. Чөнки Үзбәкстанда безнең 300 меңнән артык татар яши. Үзбәкстанда бүген 340 мең, 340 мең татар яши, алар 34 миллион. Безнең иң зур диаспора ул чит илләрдә. Әгәр дә Үзбәкстанда, Кыргызстанда, Казахстанда бүгенге көндә теге зур дәрәҗәле кеше табасың икән, күбесенчә шулай. Сорый башлыйсың икән, әбисе аның татар. Чөнки үз вакытында Октябрь революциясеннән соң күп кенә татар кызлары барганнар Казахстанга, Үзбәкстанга, Кыргызстанга, теге врач булып, укытучы булып, шунда инде үз бәхетләрен табып кияүгә чыкканнар, шунда калып, алар 3-нче, 4-нче буыннар белән шул ук, әйтәбез, Чингиз Айтматов. Чингиз Айтматовның әнисе Татарстаннан, Кукмара районыннан чыккан кыргызның бөек шәхесе. Ә бер туган әнисе татар кешесе Татарстаннан. Шуңа күрә шундый ниләр, үрнәкләр күп. Шуңа күрә әйтәм инде, без кайры вакытта менә чәк-чәк бар, бик матур. Ул безнең татарныкы. Карап торам, лепешка ул татарныкы түгел. Мактанып һәр вакытта да өстәлгә куйган плов татарныкы булмаса да хәләл инде, бик тәмле. Шуңа күрә кайры вакытта әгәр дә без үзебезнең өчпочмакларны, пәрәмәчләрне яки токмач ашлары да булса, тагын нәрсә җитә инде аңа хәтле кебек, әйме? Шуңа күрә бер-ике генә үзебездә дә теге уңай яклары гына түгел, бәләкәйне авырлыклар тудырып, шушы ашны пешерә башласак, бәлки аның бәрәкәте күбрәк булыр. Әни, әби баскан токмачтан тагын нәрсә тәмле булсын инде, әйме? Менә әйтәсем килә, менә кайбер җирләрдә андый гадәтләр юктыр инде. Менә безнең якларда андый гадәт бар иде. Иң беренче килен булып төшкәндә кызны авылга төшә килен булып. Һәрбер кыз аны белә иде. Ул ике экзамен үтә торган иде. Беренчесе су юлы күрсәтү. Татарлар бит алар бик ни. Кызым, сиңа әйтәм, килен син тыңла дигән әйтү, менә шуңа чыккан ул. Киленнең физик яктан күрер өчен һәм күрсәтер өчен иң беренче килеп төшкәч тә матур күлмәкләрен салдырып, авыл киемен кидереп, 15 литрлы 2 чиләкне көяртә белән асып куялар да, әйтәләр, кылым, әйдә сиңа су юлын күрсәтик дип. Ә безнең чишмәләр алар 300 метр, яртышар километр, кайбер җирдә берәр километр була иде. Менә кыз төшеп китә, алып баралар су юлын, шыкыртатып тутыралар чиләкләрен, аркасына асып куялар да, бу мескен өйгә хәтле кайта инде. Менә бөтен авыл карап тора. Түгеләме, түгелмиме, аяклайын былай китәме, былай китә. Менә өенә кайтып җиткәчтен, бөтен авыл әйтә, әгәр дә бер тамчы да су түгелми икән, бөтен халык әйтә, уа ди, гаиләгә ничек бәхет туды ди, эшчән килен эләкте дип. Әгәр дә кайтып җитә алмый икән, әйтәләр, былай да бәхетсезләр иде, килен белән дә эләктеләр дип әйтәләр. Шулай сөйләшә инде. Аны апалар, абыйлар белән. Аннары керәләр кухняга. Менә бу безнең мактап һәр вакытта да зурлап ашаган токмач ашы. Әнисе әйтә кызга, кызым, кабыр басылган токмач кисергә кирәк дип. Аш пешә дип. Менә шулай аксакал апалар, абыйлар утыра, килен чыга, пычак бирәләр. Ул токмач кисергә тиеш. Токмачны кискәчтән ирнең әнисе, свекровь килеп чыга инде. Безнеңчә биямать. Значит, чыга да күрсәтә кешеләргә, менә карагыз, киленебез токмач кисте, хәзер ашын ашыйбыз дип. Әгәр дә итальянча таглиатте или безнеңчә бармак кебек килеп чыкса инде, токмач кисә белми, ә ул җеп кебек булырга тиеш. Менә ул бөтен әйберләрне күрсәтәләр иде. Татар халкы менә әйтәм бит, үзенең шундый матур әйткән фикере буенча, кызым сиңа әйтәм, килен син тыңла аны, һәрбер кыз белеп, аны һәр вакытта да кияүгә чыкканчы әзерләнеп торалар иде. Андый вакытлар үтеп киттеләр хәзер. Шуңа күрә тормыш үзгәрә, ләкин ул бездә калган. Ләкин үзебезнең кызларга, үзебезнең егетләргә тәрбия бирү ул бездә тора. Әгәр дә әти-әнидән, гаиләдән чыга икән, ул бар инде. Чыкмый икән, ул юк инде. Шуңа күрә без әйтәбез һәр вакытта да, ана матур гына итеп киенеп йөриләр. Үзебезчә. Шуңа күрә мин бу очрашуга бик шатмын. Әгәр дә инде иң беренче минтеләр насыйп итсен итеп, алда да шулай очрашырга, шулай үзебезнең милләтебезгә, динебезгә тугрылык калып, аны үзебездә генә түгел, бүтән гаилә кешеләренә дә, күршеләргә дә, бүтән милләттәшләргә дә җитештереп, шулай очрашып, бердәм булып, ашап, эчеп, җырлап, биеп, укып, сөйләп, язып яшәргә насыйп итсен. Шуңа күрә мин һәрберегезгә саулык, сәламәтлек, иминлек теләр идем. Менә шушы 2 ел эчендә, менә без хәзер пандемия дибез, ковид. Күп вакытта әйтәбез, будь здоров дип әйтә торган, исән сау бул дип, менә 2 ел эчендә исән сау булыгыз диюегезгә икенче мәгънә керде инде. Менә мин әйттем, үзебезнең мөфти хәзрәт турында, безнең инде менә быел көз, яз бетеп, кыш, җәй көне беткән вакытта Фәрит әфәндегә Шыгырданнан булган, Чувашиядә булган автономиянең җитәкчесенең инде бакыйлыкка күчкәне 2 елда була. 60 яшьлек Урмайдан. Урмайдан шыгырдап торган үзенең ансамбле белән 60 ел нигезендә шундый матур юбилей үткәрдек. Ковид килде дә алды да китте. Ана әле күптән түгел генә көз көне барып, аның каберендә хәләл җефете белән, әнисе белән, тугандашлар белән җыелып догалар кылдык. Шуңа күрә андый кешеләребез дә бар, якыннарыбыз арасында да китте. Шуңа күрә иң беренче инде хәзер кыланып йөри торган вакытлар үтеп китте, саклап йөрергә кирәк. Әгәр дә инде коронавирус әйтә икән, теге маска дип, маска булырга тиеш. Әгәр дә дистанция ди икән, дистанция, прививка ди икән, прививка кирәк. Чөнки аны батырлып, мактанып кына үтеп китеп булмый. Чирләгән кешеләр күп, бакыйлыкка күчкәннәр дә, мәрхүмнәр бар. Шуңа күрә без иң беренче инде үзебезне сакларга тиешбез. Шуңа күрә Бөтендөнья татар конгрессы үткәргән чараларда да, безнең мөфтиятләр үткән чараларда без һәр вакытта да әйтәбез, әгәр дә Роспотребнадзор рөхсәт итә икән, үткәрәбез. Юк икән, яки мондый икән, бер аша, бер аша дип без һәр вакытта да әйтәбез, чөнки ул иң беренче безнең сәламәтлек һәм безнең тормыш. Шуңа күрә халык исән-сау булырга тиеш. Шуңа күрә инде исән-сау дигәнгә без икенче мәгънә кылдык һәм без бәхетле булырга тиешбез. Әгәр дә халык бәхетсез икән, менә әйтәләр бит, гаилә дә бәхетсез, бусы да бәхетсез дип. Әгәр дә бәхетле гаиләләр булса, халкыбыз бәхетле булса, милләт бәхетле булса, без барыбыз да бәхетле булабыз. Шуңа күрә исән-сау булып бәхетле булыйк. Бу якты тормышларда тагын озак-озак хезмәт итеп, Шулай очрашып, бер-беребезгә рәхмәтле булырга насыйп итсен. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Васил Гаевич, сезнең менә шундый бик тирән мәгънәле кыска чыгышыгызга. Без әле менә үзебез дә шуларны, шул мәсьәләләрне дә сөйләшеп торабыз. Безнең Зәйнулла Ишан Расулев исемендәге мәдрәсәдә без бер татар классын булдырырга да сөйләштек әле үзебез. Ул татар классы гына түгел, татар зыялыларының анда сүзләрен, рәсемнәрен кую гына түгел, кечкенә генә бер музей шикелле дә, безнең тарихыбызны, тормышыбызны өйрәнүдә, гореф-гадәтләребезне өйрәнүдә, безнең менә якшәмбе, шимбә мәктәпләренә килгән балаларга да менә аерым тагын ислам дине нигезләреннән башка милли нигезебезне дә әле исләренә төшереп, укытып, аларның ул багажында булсын дип тырышабыз. Сез сөйләгәндә бер вакыйга гына исемә төште. Мин аны бер сөйләгән дә идем. Бер татар галиме килде теге диния нәзарәтенә, безнең менә бинабызга инде күрешергә, үзенең китапханәсен тапшырыйм әле бер сезгә микән дип инде шуны сөйләшергә. Сөйләшеп утырдык, утырдык та, ул кеше профессор, укыткан төрле университетларда, олы яшьтәге абый. Аның белән бер рус абзые да килгән инде. Бу хәзер бер пакетта күтәреп килгән китаплар, иске китаплар миңа күрсәтте, Хафтияк Шәриф анда, пәйгамбәрләр тарихы һәм кул белән язган кәгазьләр бар. Менә боларны укый аласызмы дип сорый инде миннән. Тырышырмын, мәтәм, укырмын. Карасам, төрки безнең татар телендә гарәп хәрефләре белән язылган хат. Шул хатны укыдым. Шул хатны укыдым да, бу профессор үксеп-үксеп елый. Чөнки бу икән аның әнисенең менә бу малаена язып калдырган хаты булган. Ул аны профессор булсам да дир, мин менә шул телне белмәгәнлегемә, укый алмаганыма күрә ди. Менә 56 ел, 60 елга якын әнисенең үлгәненә шул хатны укый алмаган. Шундый бөтен тетрәндергеч ни булды? Менә шундый күренеш булды менә минем кабинетта. Менә шул хатны укып, әнисенең язган улына хаты, улар сакланып торган әле, менә шулай әнисе язган һәм менә бу телебезне саклау, үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклау мәсьәләләрендә без әле менә инде шуларны сөйләшеп торабыз. Әлбәттә, бу мәсьәләнең бик актуаль икәнлеген, мөһим икәнлеген менә без дә раслыйбыз. Бөтен халыкларның, менә бик дөрес әйттегез, ул татар халкы алдында гына түгел, рус халкы алдында да телне саклау хәзер проблемасы тора бит. Менә аэропортларда бөтен җирдә инглиз телендә, кытай телендә язылып бара уже. Хәзер яшьләр дә, рус яшьләре дә күбрәк менә теге телләргә күчә бара. Һәм менә безнең халкыбызга да безнең милли мирасыбыз, дини мирасыбыз татар телендә язылганга күрә ул безнең өчен бик мөһим. Һәм менә 1100 ел ислам динен кабул кылу кысаларында Татар конгрессы, Татарстан диния нәзарәте менә бу безнең милли мирасыбыз булган иске төрки телдә, татар телендә язылган китапларны цифровизация ясау, менә без аны бик хуп күрәбез, бик зур рәхмәт сезгә менә бу карарыгыз өчен. Мәчет салулар, бәйрәм уздыру ул үзе бер зур чаралар, ләкин менә бу милли мирасыбызны саклау, цифровизация ясап, башкаларга да өйрәтеп уку мөмкинлеген тудыру, бу миңа калса, безнең менә милләтебезгә хезмәтнең, динебезгә хезмәтнең бик зур өлеше иншалла булып торыр. Без шулай ук монда башкорт классы да булдырабыз һәм безнең 15 елдан башлап татар рухи мәгърифәт мәдәният мәркәзебез бар безнең. Рәмис дигән егетебез ул оешманың җитәкчесе. Төрле менә шундый культурный мероприятиелар, чаралар да үткәрәләр. Дискуссионный клуб безнең бар татар яшьләреннән, татар хатын-кызларыннан да җыелышып, үзләренең аларның бер группалары бар, татар апалары менә монда безнең укырга йөриләр инде ничә еллап күбесе, татар балалары менә шул якшәмбе мәктәпләренә йөриләр. Һәм безнең менә Мәскәү шәһәрендә берничә мәхәлләбез бар. Теге как молельный дом. Аларның менә хәзрәтләре дә монда безнең арабызда менә татар егетләре утыра. Мәскәү өлкәсендә безнең 27 мәхәллә бар. Менә Рамил хәзрәт Аляутдинов ул Мәскәү өлкәсе мөхтәсибәтенең җитәкчесе. Анда да безнең күбесе татар имамнарыбыз менә хезмәт итеп бара. Менә аерым Звенигород шәһәрен сезгә шулай ук әйтер идем, Васил Гәевич. Анда Звенигород шәһәре иске мәчет төзелгән һәм бу мәчетне патша хөкүмәте вакытында йомышчы татарларга теге җир иттереп биреп, шунда төзелгән булган һәм анда татар бабае мәчетне саклап калды. Менә аның мәхәлләнең җитәкчеләре дә монда. Менә без барысы белән дә бик тыгыз элемтәдә бу хезмәтне башкарабыз. Һәм менә татар конгрессына да аерым мин Россия мусульманнары дини җыены исеменнән дә рәхмәтләремне сезгә менә ирештерер идем, чөнки мин бая әйтеп уздым, кая гына барсагыз да, мәчетләргә кереп, мөфти хәзрәтләр белән, имамнар белән, мәхәллә тормышы белән кызыксынып, бигрәк тә татар оешмалары хәзер мөфтиятләр, мәхәлләләр белән бик тыгыз элемтәдә булып, сез шуңа юл күрсәтеп барасыз. Менә бу безнең өчен бик зур сөенеч. Һәм менә безнең берничә мөфтиләребез, менә Таһир хәзрәт Саматов, ул мөфтиятнең җитәкчесе, татар оешмасының җитәкчесе. Таһир хәзрәт Бикчәнтәев Кемеровода, шулай ук тагын ничә мөфтиләребез шулай безне эш алып баралар. Без милләт белән динне аермыйбыз. Ул бер канат, кошның ике канаты шикелле. Менә һәм без динебезне, милләтебезне саклап һәм менә сез бая әйткән сүз, оныкларыбыз белән дә татар телендә сөйләшерлек дәрәҗәдә булырга кирәк. Һәм менә Минтимер Шәрипович безгә җыелыш вакытында бик матур сүзләр әйтте бит. Менә бу 1100 еллык форсатны кулланып, күбрәк нәрсәдер эшләргә, булдырырга, алырга, яңа проектлар башларга тырышыгыз дип әйтте. Менә ул дөрестән дә бик тирән сүз. Без инде менә Мәскәүдә быел гамәлгә сентябрь аенда менә бу мәдрәсәнең эшен башлатабыз. Һәм Мәскәүнең Яңа Мәскәү дигән территориясендә диннәр арасы мәркәзе һәм шунда безнең мусульманнарга, менә Мәскәү мөфтиятенә дә 3 гектарга якын җир алып, быел бу мәчетнекә беренче ташлар куеп, эшне башларбыз дип ниятләп торабыз. Анда мәчет кенә түгел, көллият булып, шунда зур мәдәни мәркәз оештырырга без теләгебез зур. Ул бүгенге заманга туры килә торган шундый уңайлы бер нинди генә илдән, нинди генә дәрәҗәдә кунак килсә дә алып кереп күрсәтерлек шундый бер халкыбызга, динебезгә хезмәт итә торган бер мәркәз булырга тиеш дип эшләп тырышып йөрибез. Һәм башка өлкәләрдә дә безнең әле башка юнәлештә күп эшләребез бар инде, аларны сезгә сөйләрмен. Менә Мәскәү буенча менә әле генә бер хөрмәтле абыебызның бер соравы бар иде, Васил Гәевич. Сез әйтсәгез дә була инде, мин әйтсәм дә була. Сез Ну, сезне перебивать. Юк, сез әйтсәк, сез әйтсәк. Ике сүз белән генә туктап булмый бит. Йөрәк дөп итә. Мондый встречалар бит гомердә, наверное, бик часто булмый. Йөрәк урыннан чыгарга тора. Сезнең зур планнарыгыз урынына җитешсен өчен без Аллаһы Тәгаләдән ярдәм сорарбыз һәрбер намазга баскан саен. Икенчесе, яһүдләр әйтәләр, без исторический родинада булырга тиеш өмердә бер. Татарстан безгә, мишәрләргә ерак булса да исторический родина. Если Казанга без килсәк, Маржани мәчет янына килеп, егылып, яшь түгәбез. Шул хәтле киңәнәбез. Сез безгә пример, һәрвакыт пример. Татарлар Мәскәүдә зур урыннарда бар. Хуснуллин багып киңәнәбез. Но заместитель Собянинның заместителенә Бирюковка вопрос биргәч, нәк без школлар, балалар бакчасы иметь итмибез татар телендә дигәч, карагыз Казанга. Казан үзе дә факультатив кына калдырды татар теле. Сезгә татар теле кирәкми диләр. Поэтому бездә ялан сомнение бар. Безнең мөфти кебек организатор, талантливый организатор мы юк безнең татар арасында. Телебезне югаттык, урокларны алдылар, даже татар авылларында да уроклар калмады. Или и правда без татар телебезгә кирәкми дипме уйлыйбыз? И сезнең хәзерге планнарны тыңлагач, татар теле булырга тиеш, мәктәпләр булырга тиеш. И без сезгә теләк телибез, чтобы ул сүзләр Мәскәүдә дә, Татарстанда да җитешсеннәр, выполнять ителсеннәр. И без балаларыбызны татар телендә Муса Җәлил, Габдулла Тукай китапларын үз телләрендә укыганны күзләргә яшь килә, аларның хәлләреннән килми, үзебез дә яртылап кына укыйбыз, аңлап-аңлап кына. Без сезгә килүегезгә шат, рәхмәт и зур теләкләр теләп калабыз. Гөлбакчабыз Татарстаннан читкәрәк киткән саен телнең авырлыгы бермә-бер арта бара. Татарлар саны кими, Төмән өлкәсе дигәндә без караганнан да инде Төмән, ХМО, Ямалда 360 мең татар яши, ләкин территориясен карасаң, монда, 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 монда гына тора. Шуңа күрә без һәрвакытта да әйтәбез, әгәр дә син рух нигезендә үзең мөселман булып, үзең татар итеп хис итәсең икән, ул инде афәрин, бик әйбәт. Кайбер милләттәшләр хактан да телне белмиләр инде. Менә кирәсең, үз вакытында әби-бабалары чыгып киткәннәр, үзләре чыгып киткәннәр, менә шулай туры килде инде ди. Хәзер ди аңлыйбыз ди, авырлык икән, ләкин без тырышабыз ди. Безнең интернет аша ана теле укырга була инде класслар аша, китаплар алып киләбез, мәктәпләр ачабыз, якшәмбеме, мондыймы, мондыймы, ләкин ул хезмәт итү була инде үз өстеңнән дә, милләт өчен дә, телне аңлар өчен. Ләкин безнең инде бүген әйтәбез, белгәннәрен дә саклап калырга кирәк, балаларга, оныкларга бирергә дип. Менә соңгы елларда сез инде күптән укыдыгыз, чөнки Конгресс ягыннан да ул сораулар булды, без дә аны күтәрдек. Мәгариф министрлыгы да, хактан да бүген федеральный центр дигәндә, Мәгариф министрлыгы үз законнарын кабул итеп, без әйтәбез инде ФГОС дип, бөтен субъект милләтенә карамыйча, чуаш та, татар да, мари да, удмурт та, башкорт та, барсы да шундый тәкъдимнәр ясады һәм без шушы закон нигезендә эшлибез. Элек инде, әгәр дә синең фамилияң Шәйхразиев икән, балаң да Шәйхразиев икән, синең берсе дә сорап тормый, балаңны татар классына бирәләр инде. Хәзер инде дәүләт нигезендә ул добровольно. Әти-әнисе гариза яза икән, аны татар классына биреп татарча укыталар. Әгәр дә әти-әнисе гариза язмый икән, баламы татар классына бир дип, аны татар классына бирмиләр инде. Ансы менә бу төп аерма һәм ул безнең менә бу бер караганда милләт өчен зур сынау һәм авырлык. Икенче караганда мин авырлыгын сызып атыр идем. Аның берсен генә калдырыр идем. Бу сынау. Менә без һәрвакытта да без татарлар, без бердәм, безнең тарихны карыйбыз, безнең шәхесләрне карыйбыз, безнең мөмкинлекләрне карыйбыз. Әти-әнигә әйтәләр, татар телен сайлыйсыңмы? Берсе әйтә, сайламыйм, миңа кирәк түгел ди. Ә калган әйтә, син нишләп ди миңа җүләр сорау бирәсең ди. Мин татар булып тудым ди, балама да татар бирәм, татар дип яздыра. Менә бу хактан да милләт өчен нык сынау. Менә без ничек итеп үзебез тәрбия алганбыз һәм балаларга биргәнбез, бу безнең өчен сынау. Менә шушы сынауны үткәчтен без утырып җылыйбызмы? Яки рәхәтләнеп көлеп, бер-беребезне аркаларны сөеп, менә шушындый милләт диме дип әйтәбез. Аңа күп калмады сынауны карар өчен. Шуңа күрә ансы инде беренче. Икенчесе, ул татар халкы өчен дә, бүтән милләт өчен дә бик яхшы. Әгәр дә әти-әни мәктәп директорына яки балалар бакчасының җитәкчесенә гариза яза икән, минем баламны татарча укытыгыз дип, әгәр дә директор юк ди икән, безнең бар прокурор. Әти-әнисе яза прокурорга, менә мин татар булып тудым, үземнең баламны татарча үткәрәсем килә, ә бу мәктәптә миңа юк дип җавап бирделәр дип. И пусть директор разбирается прокурор. Шуңа күрә менә бу хактан да сынау, аны Татарстанда да үтәләр, Башкортстанда да үтәләр. Татарстан белән Башкортстан дигәндә, Россия күләмендә 5 миллион да 300 мең татар булса, почти 3 миллион ярымы Татарстан белән Башкортстанда тора. Ул безнең умыртка баганасы татарлык нигезендә. Шуңа күрә инде анда нык тырышлабыз, эшләрне алып барабыз, аңлатабыз бөтен нәрсәләр белән. Һәм шул ук вакытта әйтәсе килә, менә мин Уфада барганда Башкортстан корылтае белән очраштым. Безнең әле 5 ел, 6 ел элек федераль закон нигезендә безнең күп кенә оешмалар татар, башкорт оешмалары иде. Аннары федераль законы әйдәгез аерылабыз, ике милләт бер автономиядә була алмый дип, без татарлар язылдык татар автономия дип, кайбер өлкәләрдә башкортлар язылдылар башкорт автономия, кайберләр язылмадылар. Ә чит илләрдә без барыбыз да калдык татар, башкорт оешмалары дип. Милләт дигәндә без башкортлар белән, безнең туганнар белән иң якын тел буенча, дин буенча, тору буенча, гореф-гадәтләр, бәйрәмнәребез дигәндә без иң якын. Шуңа күрә бер-беребезне саклап, безгә дә алга да барырга кирәк. Шуңа күрә без әйтәбез инде, әгәр дә мин татар теле дигәндә татар телен беләм икән, мин башкортча да сөйләшәм, мин үзбәк белән дә сөйләшә алам, мин төрек белән дә сөйләшә алам, мин казак белән дә сөйләшә алам, мин кыргыз белән дә сөйләшә алам. Без менә күп кенә җирләргә шул вакытта барганда, алар белән, алар үз телендә сөйлиләр, үзбәк телендә, без татар телендә. Аңлап бетерер өчен әкренрәк кенә сөйләшергә кирәк. Тиз сөйләшкәндә аңлап булмый, әгәр дә әкренләп сөйләшә башлыйсың икән, без бер-беребезне аңлыйбыз. Менә шуңа күрә, әгәр дә син татар телен өйрәнәсең икән, менә шушы төрек дип әйткәндә, төрек дигәндә Төркия түгел, ә элекке төрки телләре нигезендә без инде анда 100 миллионнан да артык чыгып китәбез. Менә безгә ни өчен телебез дип. Ә икенче караганда, ислам дигәндә без ничә буынны белергә тиешбез? 7 буын белергә тиешбез. Син бит инде бу дөньяга әти-әнең белән мәхәббәт җимеше белән генә тумагансың. Син тугансың шушы буыннарны дәвам итер өчен. Фамилияне бирү өчен, нигезне бирер өчен. Әгәр дә үз вакыты җиткәчтен шушы 7 буын андый мөмкинлек бар микән, юк булмый, аны Аллаһ кына белә. Син үзеңнең телеңне өзәсең икән, калган 7 буын синнән сорау алса, син аларга нәрсә дип җавап бирерсең? Булдыра алмадым инде, барып чыкмады инде. Менә шундый дөньяда яшәдек инде. Алар аңларлармы сине, аңламаслармы? Шуңа күрә ул менә буыннар каршында да бәләкәй генә оят та булырга тиеш. Шул вакытта җаваплылык та булырга тиеш. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сорау өчен, теләкләр өчен, шуңа күрә рәхмәт. Милли шура белән конгресс белән штаб татар аралашы бер, ну, ничек инде дөрес түгел юлларга үтеп киткән иде. Бүгенге көндә менә суд аша штаб татарны ябыр башладылар. Хәзер ни булып чыга билгеле түгел. Әмма ләкин без әйтик, 100 сан, меңле сан җыела торган штаб татарда җыела торган татар, Мәскәү татарлары таралачык түгел, барыбер үзебез җыелабыз, эшне алып барабыз. Актив хәлдә безнең штаб татарына активлырак оешмалар юк, бик күп яшьләр йөри. Минем соравым шунда: нинди формада хәзер без безнең оешма килеп чыкмаса да, барыбер безнең теләк, безнең яшьләрнең теләге, әйтәм тагын меңләгән дигән яшьләрнең теләге дә дип әйтеп була. Менә сезнең оешма белән, зур оешма белән, конгресс белән, Милли шура белән безнең менә шул яшьләрнең штаб татарның яшьләрнең бергәләштерү өчен сезгә үтенеч сорау, яңадан безнең оешманы конгресс күләменә алырга. Нинди формада булыр ул? Конгресс формасында, Мәскәү, Мәскәү өлкәсенең конгресс, татар конгрессы формасында буламы, я штаб татар Москвы дип аталып каламы? Барыбер безнең аралашуны әйбәтләтергә кирәк. Менә без җитәкчеләр белән дә актив белән очрашканда да һәр вакытта әйтәбез. Без яшибез Рәсәйдә. Безнең Бөтендөнья татар конгрессы да, барлык оешмаларда, дини нәзарәтләрдә алар юридик формада үзләренең устав нигезендә эшлиләр. Устав кабул ителгән Россия Конституция нигезендә. Безнең беребезгә дә ул уставны бозарга ярамый. Әгәр дә инде карап торучылар, тикшерүчеләр уставның бозуын күрсәләр, киләләр дә шелтә ясыйлар, аннары ябабыз диләр, штраф бирәләр. Шуңа күрә иң беренче без Россия Конституция нигезендә кабул ителгән үзебезнең устав нигезендә эшләргә тиешбез. Әгәр дә аны нигезендә эшлибез икән, мин штаб татар турында әйтмим, мин бөтенебез турында әйтәм. Безгә бернинди шелтә дә булмый, теге тикшерсәләр дә, аларга тикшерү өчен рәхмәт кенә әйтәбез. Шуңа күрә без Конституция нигезендә эшлибез. Ансы беренче. Икенчесе, бүгенге көндә халыктан да штабны Конгресска аны кайтарып булмый. Ни өчен дигәндә, инде беренче инстанциядә штаб татарының оешманың ябыру дигән теге карар кабул ителгән. Шуңа күрә судебный процесс бара инде. Әгәр дә алар без барыбыз да җиңеп чыгып, хактан да монда хата чыккан икән, бик дөрес эшләгәннәр икән, эшләсеннәр дисә ансы бер. Әгәр дә инде хактан да юк дигәндә, закон нигезендә ул теге, когда закон вступает в законную силу дигәндә, анда инде все бетте, вәссәлам. Шул ук вакытта татарларгамы, урысларгамы, чувашларгамы теге оешмасыз да җыелып, милләтне саклап калыр өчен эшләргә бөтен мөмкинлекләр бар, аның өчен риза алырга кирәк түгел. Монда гына бер генә әйбер инде, әгәр дә син юридик формада булмасаң, син бер оешмага да керә алмыйсың, грантлар ала алмыйсың, бүтән әйберләрне эшли алмыйсың. Син менә җыелып, ашап, эчеп, сөйләп, биеп, җырлап, укып, аны эшләргә була. Ләкин дәүләт күләмендә, муниципаль күләмендә, өлкә күләмендә әйтеп булмый. Шуңа күрә без әле бу суд инстанцияләрен карап барабыз. Һәм инде окончательный дип әйтәбез, инде төпле карар кабул ителгәннән соң гына сүз әйтергә була. Ләкин теге бу процесс киткәчтен инде мин штаб татарда да дип уйлыйм, монда да уйлыйм. Әгәр дә монда юк икән, кирәк булса без конгресстан юристларны бирәбез. Нинди формада, нинди оешмалар оештырып буласын. Шуңа күрә әгәр дә инде ябалар икән, закон нигезендә бүтән оешманы оештырып, җитәкчене куеп, эшли башлап, конгресска кереп, эшне алып барырга була. Асында сүз дә юк. Шуңа күрә монда иң беренче урында закон инде безнең өчен. Рәхмәт.